Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең хатлардан төзелгән, тик ихлас теләкләрдән торган, чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы зәңгәр экраннарда. Бүгенге студиябызга килгән котлау хатлары Җәйләү авылында гомер кичерүче Хәмдия Навафил кызы Бахмановага багышлана. Беренче хат юлларына күчәбез. Юбилеең белән тәбриклибез. Сәламәтлек теләп иң элек, һәрбер көнең үтсен бәхет белән, яшә шатлыкларга төренеп, дигән шигырь юллары белән котлыйсыбыз килә. Җәйләү авылында туып-үсеп, хәзерге вакытта да туган авылында игелекле гомер кичерүче, кадерле, сөекле кызым, сеңлебез, апабыз, киленем Хәмдия Навафил кызы Бахманованы ямьле җәй мизгелләре алып килгән 60 яшьлек юбилее белән. Олы җанлы, киң күңелле, ярдәмчел, зур ихтирамга лаек булган туганыбызга матур гомер бәйрәме уңаеннан ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, бәхетле гомер телибез. Тормыш иптәше, кияүбез, җизнәбез, Миңнеразый Шәһрәзи улы белән балаларыгызның изгелекләрен күреп, оныклар шатлыгы кичереп, бүгенгедәй мул тормышта яшәргә язсын. Озын булсын синең гомерең, тыныч булсын һәр чак күңелең, мәңге кайгы күрми бәхет белән үтсен синең алдагы көнең. Безнең туганыбызның тормыш юлы тынгысыз хезмәттә үтте. 1976 елда Исәмәт урта мәктәбен тәмамлагач, Уфа шәһәрендә бухгалтерлар курсында белем алды. 1978 елны чит якларга, Үзбекстанга чыгып, анда 1999 елга кадәр төзелеш эшендә кайнады. Яшьлегенең чәчкә аткан чагында Миңнеразый кияүбез, җизнәбез белән танышып, 1981 елның көзендә муллык чорында тормыш корып җибәрделәр. Мәхәббәт җимешләре булып, ике уллары, бер кызлары дөньяга аваз салды. Балаларын яхшы итеп тәрбияләп үстереп, югары белем алырга ярдәм итеп, зур тормыш юлына аякка бастырдылар. Бүген 6 оныклары, шатлыклары үсеп килә. Туганнарыбыз туган якны сагынып яшәде. 21 ел Үзбекстанда гомер кичергәч, туган җир үзенекен итте. Алар икедә уйламый, туган авылыбызга кайтып, күркәм зур йорт тергезеп төпләнделәр. Бүген, Аллага шөкер, күпләргә үрнәк буларлык җитеш тормышта матур гомер кичерәләр. Безнең Хәмдиябез һәм җизнәбез икесе дә бик уңганнар, тырышлар, эш сөючәннәр. Йорт җирләре җитеш, бар җирдә дә матур-матур, күз явын алардай гөлләр, чәчкәләр үсеп утыра. Без аларга кайчан гына барып керсәк тә, йөзләре ачык, күңелләре киң, өстәлләре сый-нигъмәт белән тулы, мол. Без бик шатбыз алар өчен. Кадерле туганыбыз, тагын бер тапкыр шатлыклы гомер бәйрәмең белән котлап, сиңа гомерең буена җитәрлек сәламәтлек телибез. Киләчәктә дә бәхет шатлыклар кичереп, җылы нурларыңны сибеп, безне шатландырып, кияүбез, җизнәбез белән бар күгәрченнәрдәй сайрашып кына, үстергән балаларыгызның уңышларына сөенеп, җан атып торган оныкларыгызның шатлыкларын уртаклашып кына, сөеп-сөелеп, сөенеп яшә дә яшә әле. Чәчәк бәйләмнәре бүләк итсәк, чәчәк бәйләмнәре кырыр ул, йөрәк җылыбызны бүләк итсәк, мәңге сөнмәс, җылы торыр ул. Яннарыңда булсын пар канатың, балаларың, тормыш гөлләрең, һәр көнеңдә бәхет тоеп кына, үтсен синең килер көннәрең. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше, туганына килеп сыена, исәнлектән аермасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Иң ихлас теләкләр белән әнисе, барлык туганнары һәм кайын сеңлесе Минзилә. Хөрмәтле юбилярыбыз Хәмдия Навафил кызы, без дә сезне ямьле җәйләр алып килгән 60 яшьлек юбилеегыз белән тәбриклибез. Сезгә ныклы тазалык, алдагы көннәрдә дә якыннарыгыз, туганнарыгыз белән аралашып, ярдәмләшеп, шөкердәшеп, бәхетле озын гомер кичерүегезне теләп, җыр бүләгебезне тапшырабыз. Рәхим итеп тыңлагыз.
Туған күннің сенің жан досы қайын, ғұміріңнің шәшіке шақылары, тіләкілерінің сиңа ең езігісі, ерек түрлерінде ятықаны. Шойыр таштай шыдамы төзімілі бол, тұрмыш көпірлерін өтікені де, жан сүйгенің янын арыңда болсын, язмыш еңбақларын су түкенде. Шойыр таштай шыдамы төзімілі бол, тұрмыш көпірлерін өтікені де, жан сүйгенің янын арыңда болсын, язмыш еңбақларын су түкенде. Бәхетләрнең телейме бер-бер артлы, шатлык нуры сирпеп килгәнен. Күзләреңнең гел балкыгын телим, елмайганын телим, көлгәнен. Шойыр таштай шыдамы төземле бул, тормыш күперләрен үтекәнедә, жан сөйгәнең җаннарыңда булсын, язмыш йомгакларын су түкәндә. Шойыр таштай шыдамы төземле бул, тормыш күперләрен үтекәнедә, жан сөйгәнең яннарыңда булсын, язмыш йомгакларын су түкәндә. Гомерле бул, рәхәт яша, кайгы җиле сиңа тимәсен. Теләкләрең кабул булсын, өметләрең һичкем өзмәсен. Шойыр таштай шыдам түземле бул, тормыш күперләрен үтекәнедә, жан сөйгәнең яннарыңда булсын, язмыш йомгакларын су түкәндә. Шойыр таштай шыдам түземле бул, тормыш күперләрен үтекәнедә, жан сөйгәнең яннарыңда булсын, язмыш йомгакларын су түкәндә. Жан сөйгәнең яннарыңда булсын, язмыш йомгакларын су түкәндә. Хөрмәтле юбилярыбыз, Хәмдия Навафил кызы. Экраннардан ерак китмәгәнсездер. Хәзерге котлау да сезгә атап язылган. Сезне Иске Күктау авылында яшәүче кода-кодагыларыгыз котлый. Ямьле җәй айларында тагын да ям өстәп, 1959 елның 23 августында Җәйле авылында безнең кадерле кодагыебыз Хәмдия Навафил кызы Бахманова дөньяга килә. Кодагыебызның тормыш юллары бик җиңелдән булмаса да, ул сынмый да, сыгылмый да. Яшьтән үк эш сөйшән, уңган, тырыш була ул. 1981 елда тормыш иптәше Миңнеразый Шәйхрәзи улы белән гаилә коралар. Берсеннән-берсе матур, сау-сәламәт балалар үстереп, тормышлы итәләр. Аларга дөрес тәрбия биреп, бүгенге көндә балаларның, оныкларының куанычларына сөенеп яшиләр алар. Безнең кодагыебызның кулыннан килмәгән эше юк. Кайчан килеп керсәк тә, якты йөз, тәмле ашлары белән каршы ала ул.
абзар тутырып мал-туар, кош-корт карарга да вакыт таба. Бакчасындагы аллы-гөлле чәчкәләренә, җиләк-җимешләренә сокланмаган кеше юк аның. Кодагыебызны матур гомер бәйрәме белән котлап, алдагы тормышында сау-сәламәт булып, тормыш иптәше кодабыз белән тигез гомер итүен телибез. Укыган дугалары кабул булып, жан тынычлыгы, тән сихәте белән үстергән балаларның онык-оныкашларының нәүбәтен күреп, бәхетле гомер итәргә язсын. Кылган изгелекләрең, ярдәмнәрең картайган көнеңдә үзеңә изгелек булып кайтсын. Йөрәгеңә җыйган яхшылыклар, изгелектәр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бары шатлыклар. Еллар уза диеп моңсуланмыйк, гел яшьлектә калсын күңелең. Шатлыкларга күмелеп безнең белән гөрләп үтсен барлык гомерең. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелләрдә калсын уелып. Тәбриклибез кодагыебыз сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Иң изге теләкләр белән Иске Күктау авылыннан Кыдаң Радик, кодагыең Гөлшат. Хөрмәтле Хәмдия Навафил кызы, без дә җылы эчтәлекле хат юлларына кушылып, сезне гомер бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Бүгенгедәй сезнең өчен җан атып торган, сезне хөрмәт иткән якын кешеләрегез һәр вакыт яныгызда булсын. Сәламәтлек белән, бәхет шатлыклардан торган юллардан гына алдагы гомерегез дәвам итсен. Шулай бергә каршылар шатлыклы бәйрәмнәрегез әле алда көтеп торсын. Җырлы моңлы сәламнәребезне кабул итеп алыгыз. Çaklarda күңелеңә шатлык тулсын, бәхеттеріне якынлардан чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын, Кояшын орыны сивә, тик сиңа бүген. Сагышларыны онот, елмайып яшә. Йылдызларда күктән сиңа өндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхеттерле якынлардан чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхеттерле якынлардан чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Шатлык тулсын, бәхеттерле якынлардан чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхеттерле якынлардан чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда.
Көңелден çıkkan матур тілекler Шақылықты тақайды да Бұл ikimiz бірге Айырмасын yazmış Bizine ömürge Көңеліңе шаттылық толсын Бәхіттірлі yakınlardan Чын достарыңы тірек болсын Сиңа авыр чақыларда Көңеліңе шаттылық толсын Бәхіттірлі yakınlardan Чын достарыңы тірек болсын Сиңа авыр чақыларда Көңеліңе шаттылық толсын Бәхіттірлі yakınlardan Чын достарыңы тірек болсын Сиңа авыр чақыларда Көңеліңе шаттылық толсын Бәхіттірлі yakınlardan Чын достарыңы тірек болсын Сиңа авыр чақыларда